Август Мусим ашлык кабул итү предприятиесе Август Мусим агро фирмасына гына түгел, Азнакай, Лениногорск һәм Минзәлә районнарында да хезмәт күрсәтә. Шуңа да карамастан, бүген ашлык кабул итү предприятиесе нәтиҗәле эшләвен дәвам итә. Безнең монда уборка вакытларында в общем основном 100-га якын кеше эшли. Зерносушилкалар, операторлар белән полный составта, трактористларыбыз да бар, шоферларыбыз да бар, разнорабочийлар да бар. Бөтен коллектив эшкә бирелгән, һәрбер кеше үз эшен яратып башкара. Бүген предприятие бертөкле культураларны гына түгел, бертөкле кузаклы һәм техник культураларны да эшкәртә, саклау урыннарына урнаштыра. Бу хакта предприятиенең производство участогы бригадиры Рәсим Мөхәммәтдинов таныштырды. Быел урак инде гадәттәгечә июль айында башланды. Июльнең 17-сендә беренче икмәкне кабул иттек, көзге будайны. Калган культуралар инде монда менә борчакны 5000 тоннадан артык салып куйдык, экспортка әзерләп. Аннан соң инде язгы будайның калган күләме инде менә үзебездә туплыйбыз хәзер. Складларда шактый күләмдә тупланды. Инде берничә ел дәвамында Август Мусим ашлык кабул итү предприятиесе ашлыкны җиңсәләргә тутыру алымын куллана. Әлеге алым күбрәк ашлыкны сакларга мөмкинлек бирә. Без инде менә хәзер складларда урын бушату максатыннан рукав җиңсәләргә тутыра башладык. Бүгенге көндә үзебездә менә 40-тан артык 45 җиңсә тутырдык. Ашлык кабул итү предприятиесенең төп үзәге лаборатория дисәк тә ялгыш булмас. Чөнки килүче ашлыкны да, озатылучы ашлыкның да сыйфатын билгеләүче нәкъ менә лаборатория хезмәткәрләре. Биредә дә бүген урак өсте. Без эшлибез лабораторияда постоянный да 6 кеше и өстәмә алабыз тагы 6 временный кеше инде. Алар безгә булышалар уборка чорында инде. Без принимать итәбез төрле культуралар инде, будай да, рапста, борчаклар да бар инде. Шуларның вещь полный анализын ясыйбыз инде, тырышабыз инде, теге по госстандарт эшләргә инде бөтенесендә. Җәмгыятьтә тәүлек дәвамында эш кайный, эш сменалап оештырылган. Һәр эшченең хезмәте һәр вакыт игътибар үзәгендә. Безнең оешма зур ихтирамга лаеклы оешма. Икмәк ул ил тоткасы дигән. Аның шушы үзенә бик зур хезмәт сорый. Һәм монда эшләгән кешеләр барса да үз эшләренә бик җаваплы карыйлар. Бөтенесе дә инде үзләренең эшләрен төгәл итеп үтәргә тырышалар. Бик уңайлы эшләргә җитәкчеләр тарафыннан эш уңай итеп шул чаклы мотор итеп салынган, ул бер үзлексез бара ул. Август Мусим ашлык кабул итү предприятиесендә һәр кайда эш кайный. Нәтиҗәле эшчәнлек бер генә кешенең хезмәте белән барлыкка килми. Ул тулы бер чылбырның җитәкчедән алып, гади эшчегә кадәр булган тулы бер коллективның бердәм һәм тырыш хезмәте нәтиҗәсе. Мусим ашлык кабул итү предприятиесендә хезмәт куючы һәркем әлеге мөһимлекне аңлап тырыш хезмәт куя һәм ирешкән мотор уңышларга да бергәләп сөенә беләләр. Фәридә Гайнкинова, Динар Нуртдинов, Мусим телевидениесе.